Яңалыклар программасы шимбе көн чыгарылышын башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 23.07 Г йортында яшәүчеләр идарә итүче оешма тиешле шартлар тудырмый ди. Йортта төзекләндерү кайчан булыр? Бәйрәм уңайнан балалар бакчасында кыска көннәр каралганмы? Санитар көннәр өчен ата-анага акчаны кире кайтарырлармы? Шәһәрдә бәдрәфләр җитми, бу проблема ничек чишелә? 23.07 Г йортында яшәүчеләр идарә итүче оешма күрсәткән хезмәтләрдән канәгать түгел. Бу хакта алар Чаллы ТВ редакциясенең кайнар элемтә телефонына хәбәр итте. Шәһәрдәшләр күгәргән трубаларга, ямсыз подъездларга зарлана. Күпкатлы йортта яшәүчеләр суның сыйфатыннан да канәгать түгел. 23.07 Г йортында Гүзәл Шихапова булып кайтты. 23.07 Г йортына Чаллы строй ремонт оешмасы хезмәт күрсәтә. Кызганыч, шәһәрдәшләр безнең иҗат төркемен фатирларына кертергә теләмәде. Әмма шешәдәге суның саргыл төстә булуын күрсәттеләр. Алар шулай итеп суны тындыра. Күбесе эчә торган суны сатып ала, кайчакта юынганда суны кайнаталар. Трубы довольно-таки в плачевном состоянии. Вот недавно у нас в подъезде трубы даже прорывать начинало уже, а это отопление. Их заменили, частично заменили. А то, что касается дома, вот холодная вода, горячая вода поступает, которая именно в квартиру, довольно-таки очень ржавая вода получается. Если взять, например, стиральную машину, то на ней прям ржавые разводы остаются, то есть не вытирается ничем. Йортта яшәүчеләр подъездларда ямсыз ди. Кичә 6-нчы катта диварда язылган сүзләрне буяганнар, әмма бу тагы да күбрәк ризасызлык тудырган. Ну вот вчера покрасили, там чисто надписи только закрасили и все. И цвет такой ужасный. Мастер подошел, подпишитесь, то, что покрасили мы тут и все. А потом вышел, посмотрел, цвет вообще ужасный. Идарә итүче оешмада безгә агымдагы ремонт сентябрьдә булачак диделәр. Подъездларны тәртипкә китерәчәкләр. 2021 елда исә йортта капиталь ремонт көтелә. Мы все включаем виды работы, вот такие вот недоремонты. Можем показать, мы включаем вот такие по этому дому. Планируется ремонт внутридомовой системы инженерного оборудования выше и ниже нуля, теплоснабжения, горячего снабжения, холодного, канализации, ремонт кровли, крыши, фасада и установка теплообменника. Капиталь ремонттан соң суның сыйфаты да яхшырырга тиеш. Коммуналчылар подъездагы тәртип шәһәрдәшләрнең үзләреннән дә торады. Өстәвенә ремонт эшләрен үткәрүгә бурычлар да тәэсир итә. 1 июньгә 23.07 Г йортында яшәүчеләр ярты миллион сумга якын акча тиеш. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бүген кайбер балалар бакчаларында балаларны 1 сәгатькә иртәрәк алырга сораганнар. Тәрбиячеләр моны бәйрәмнәр алдыннан кыска көн дип аңлаткан. Мәктәпкәчә белем бирү бүлегендә безгә бакчаларда кыска көннәр юк дип аңлаттылар. Барлык учреждениеләрдә иртәнге 6-дан кичке 6-га кадәр эшли. Чаллы ТВ редакциясенең кайнар элемтә телефонына шулай ук Сандугачкай бакчасына йөрүче баланың әти-әнисе мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләргә бакча киләсе атнада эшләмәячәк дип белдергәннәр. 9 числа произведется санитарная дезобработка детского сада. Плюс 14 числа у нас косметический ремонт пищеблока. Детский сад, соответственно, работать не сможет. Родители предварительно опросили. Әти-әниләргә алдан ук теләгән очракта 2 көнгә баланы күршедәге бакчаларга урнаштырырга мөмкин дип аңлатканнар. Санитар эшкәртү һәм косметик ремонтның вакытында учреждение эшләмәгән көннәр өчен акчаны яңадан кайтарачаклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчаса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллыда яр буйларын, парк һәм бакчаларны төзекләндерү дәвам итә. Яңа җәмәгать ял итү урыннары барлыкка килү куандыра, әмма анда бәдрәфләр җитми. Булганнары да ябык тора. Бу хакта безнең кайнар элемтәгә дә шалтыраттылар. Шәһәрдә мондый проблема чыннан да бармы? Хәбәрчеләребез ачыклады. Без берничә ял урынын карарга булдык. Беренче нукта Гыз бистәсендәге яңа яр буе Тукай урамы. Монда халык күп йөри, хәтта балалар белән яңа шәһәрдән дә киләләр. Әмма бәдрәф юк. Шуңа ошашны индер бер корылма барым, тик ул эшләми. Сейчас подвезли, вот поставили что-то, мы не знаем даже что, но оно закрытое, никогда ничего не открывалось. Очень хотели бы, чтобы власти обратили на нас внимание, особенно мэрия, поставили у мечети. Ну пусть придет
из мэрии человек и посидит здесь день, а потом, когда захочет в туалет, добежит до мечети. Это вообще нереально. Естественно, все ходят в кустики. Унда 70 йортында яшәүчеләр аркада һәм подъездлардагы сасы истән зарлана. Чөнки ял итүчеләр кеше йомышка шунда йөриләр. Йорт буенча җаваплы әйтүенчә, беренче ката яшәүчеләр хәтта тәрәзәләрен дә ача алмый икән. Чөнки искә чыдарлык түгел. Бәдрәфне һичшиксез куярга кирәк. Ну, для того, чтобы комфортно людям было находиться, гулять. Потому что набережная красивая, в принципе, хотелось бы долгое время проводить здесь. С ребенком легче, он подгузники. А взрослым уже сложнее. Летом жарко, все равно домой люди бегать не будут. Все приезжают с разных мест. Мы вот заметили что-то, мы сначала подумали, что это и есть сон. Но оказывается нет, там двери закрыты почему-то все. Мы рядом живем, нам не надо, но так, конечно, надо. Тагын бер ял урынына киләбез. Фикрат Табиев исемендәге яр буе. Монда туалет бар, әмма күп очракта ябык була икән. Без барганда ул ачык иде. Халык әйтүенчә, яр буе узын, шуңа күрә бер генә бәдрәф аз. Түләүлене булса да ачсыннар иде. Алайса бала белән тиз генә барып җитүе кыен диләр алар. Один в том конце, один в том конце и посередине один туалет. Было бы нас здорово. Так, чтобы городская наша набережная была чистой, поэтому это необходимость первая. Главное, чтобы следили, можно брать какой-то символический сбор, да, 10 рублей, может 5. Чиратта җиңү паркы биредә стационар бәдрәф тора. Ул җылытыла. Дөрес, керү түләүле 5 сум. 7 яшькә кадәрге балалар өчен бушлай. Җыелган акча бәдрәфне карап ишес тартып торуга тотыла. Бәяне шәһәр башкарма комитеты раслаган. Я думаю, что туалет вообще должен быть бесплатный, потому что это парковая зона, здесь дети отдыхают. Чтобы была бумага, все было чисто. Пусть даже и платно, но чисто. Ни өчен кайбер урында бәдрәфләр эшли, кайбер җирдә эшләми. Парк директоры фикеренчә, хезмәт күрсәтүче компания вазифаларын тиешенчә үти алмый. И на набережной Тукая, и парке Победы, это обновленная, реконструированная часть, выиграла компания, которая называется ООО LED Technology, которая зарегистрирована в Барнауле, базируется, насколько нам известно, в Нижнекамске. Ну, у них пока они начали обслуживание с 24 мая 2018 года. Ну, как бы работа, видимо, пока еще у них не налажена. Компания үзенең эше турында июнь ахырында хисап тотарга тиеш. Үтәлмәгән хезмәтләрне административ-техник инспекция һәм башкарма комитет белгечләре теркәп куячак. Шуннан соң бу компаниянең алга таба эшләү-эшләмәве хәл ителәчәк. Рим Әхмәтов, Елена Камалова, Илдар Шайдуллин. Яңалыклар. Кам балалар медицина үзәгенең реанимация бүлегендә 2010 елда туган кыз бала вафаты. Баланы клиник үлем диагнозы белән хастаханәгә китерәләр. Реанимациядән соң ул аңына килә, соңрак тагын аңын югалта. 8 июньдә ул вафат була. Тикшерү барышында балада баш миенең кан әйләнешенә йогынты ясаган тумыштан килгән авыру барлыгы билгеләнгән. Тикшерүчеләр үлемдә криминаль сәбәпләре юк дип белдерде. Җинаять эше кузгатылмады. Бу ел кызчык 1-нче сыйныфка барырга тиеш булган. Все будет установлено по заключению эксперта. В полной семье жили в достатке, кроме них имеется еще 2 детей. Родители характеризуются хорошо, на учете где-либо не состоят, все работают. Иртәгә Рамазан аеның 26 көне чалда сәхәр ашу 0 сагат 47 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ашу 20 сагат 12 минутта башлана. Ураза өчен 3 гамәл фарызы ният, ашау ишедән тыелу, җинси якынлыктан тыелу. Сәхәр вакыты таң вакыты беленгәч тәмам була, ягъни иртәнге намаз вакытына 2 сагат чамасы калгач. Сәхәр ашагач күңел белән уразаны ниятләү күркәм. Өйлә намазына кадәр әйтелгән ният дөрес санала. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын дигән теләктә калып, мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Ял көннәрегез күңелле үтсен. В Медиамаркт только 4 дня акция без НДС. Full HD телевизор LG без НДС всего за 21 178 рублей. Медиамаркт. Ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица».